Ormanımda kıpkızıl kura jilekte jir jilek. Göz açıp yumganşı hiç yiksiz yarsın bir jilek. Ve kızıl ret asker gibi şırşılara tüplerinde yatkanım var hel jiyip hükke korap. Nerse? Değerlisi sinirse. Biz bitmeden jilek jiyerga keldik. Sızılıp yatırga tügül. Hayda tuttur. Anda hazır kızlar bütün jilek. Jiyip bitirelim. Avul kızlar alar. Bikte ısta bulalar jilek En iyisi kızlar alar jileklik yerjinge tügül avuzlarına jiyalar. Kızlar. Jilekling birsin güne avuza kabığız. İlkesin. Savutlarınızga salığız yarayma. İşittiniz mi? Jilek jiyam, kokkuyam. Deveniga bulekkem. Munda jilek köp eken. Ayu bure yok eken. Devani! Jir jilegi bik iri. Şunday kızıl uzi sipkili. Uzi balla, uzi temli. Yarata şunday balanı. Jilek kadrin bilgenli. Ders buldu mu etisi? Dürüst. Ay kızlar. Horağız eli sizden tuldu. Eli benim tübündegine. Bigrek ıstajiyasız size. Milevşe, Almirası. Benim kızım da kalışmay. Malayet. Aytali kubelek, siler şik birgele. Bu kadar kubaşık. Armaysın sen neşik. Neşiksin tırmışın, neşik kurnaşın. Siler bir şetizip. Tabalamsın rizık. Min uşam kırlarda, bulunda, urmanda. Oynayman, gülemin, yaktı gün bulganda. İrkeli hamsiye, kıyaşının yaktısı. Aş buladır mine, şeşekler hoş isi. Ömrüm bir kıska, barı bir gün güne. Bu yakşı, rencetme, hem değmesin mine. Ay hay. Bigirekten motor siylediğiniz alanlarım Şunday ıstaydı buynadığınız koyara da iğrendiğiniz siz bu şiir ne? Mektepte eğlendik. Ay balam benim, ay o kızımla benim. Demet ise, karalı, men aytem eli olar bu şiirini kim yazganında biletirganlardır yeli. Kaysağız ayte? Demeli siverse şunu da bilmez ki. Abdullah Tukay yazgananı. Ay alanlarım. Dürüst. Karalı, belki yeli siz anın
Абдулла Тукайга быйыл ничә яшь тулган булыр иде икәнен дә әйтеп бирерсез, а? Неге әйтмәскә? Әйтәбез. Әле? 120 яшь тулган булыр ие. Дөрес. Менә. Дөрес, улым, дөрес. Быйыл халкыбыз Абдулла Тукайның юбилеен бек зурлап уздырды шул. Шулай бит әби? Эй, дәвәтисе, Аллага шөкер, мен әйтәм, син теге вакытта балаларыбызны татар гимназиясына биреп, бик тәдрис эшләдең инде. Менә бит, җимешләре хәзер үк күренеп тора, Аллага шөкер. Эй, Аллага шөкер. Сез сөйләшә бернидә җыймагансыз икән. Менә без күпме җыйдык инде. Әйе, менә. Каран. Ширәтләре тулган. Ой, йылан, карагыз. Кая. Ышкынды. Кәлтә йылан булгандыр ул. Әнә шушып бара. Кәлтә йыланнар монда күп. Балалар! Әйдәгез, килегез, бераз утырып ял итәбез, килегез. Утырышыгыз. Дәвәтисе. Да. Күпме җиләк җыйганнар. Балалар, әйтегез әле, менә җәйнең төсе нинди була? Яшел. Дөрес. Олай да дөрес. Ә минемчә менә булай. Яле тисәле. Басуларда иген исе, аланнарда шәшәк исе, җәйләүләрдә сөт исе, тагын аллы-гөлле шәшәк, кайнар кояш истисе. Шушы булыр җәй төсе. Ай, әтисе безнең молодецтан. Дәти, әйдә теге вакытта шикелле табышмаклар кишәсе үткәрик әле, ә? Эй, улым, һаман табышмак кичәсе генә булмый инде, башка уеннарда безне җитәрлек бит. Үткәрик инде, үткәрик. Үткәрик. Менә аңа инде сезнең дәвәнигез бик оста. Ул башласын. Ярар. Әйдә. Ничек соң табышмаклар кишәсе? Кемдер табышмак әйтә, кемдер җавабын әйтә, шул гына. Аңладыңмы? Аңладым. Ярый, башладык алайсаҗа. Игътибар белән тыңлагыз. Әллә кая еракка барып йөрмибез, менә шушы әйләнә тирәгә генә карыйбыз да, шул нәрсә турында әйтәбез. Менә кем елына 4 тапкыр киемен алыштыра? Кызлардыр инде, дәвәнисе. Юк, кызлар түгел, кызларалар елга түгел, көнгә 4 тапкыр киемен алыштыра беләсең килсә. Әйдәгез, әйтегез. Мин җавап көтәм. Авыр табышма. Җиңелен әйтмибез без. Я. Яле, менә Миләүшә әйтер кебек. Яле. Яле акылым син, Әлмира, яле. Җир түгелме? Җир түгелме? Дөрес бит, менә аланнарым күрдегезме? Менә ул уйларга кирәк. Җир балалар. Менә хәзер бит менә безнең җәй көне, әйме? Ул яшел төстә. Аннан соң көз килә, аннан соң аппак матур булып кыш килә. Аннан соң ялтырап яз килә. Белә. 4 тапкыр өстен алыша. Шулай бит әтисе. Тагын кем әйтәде? Хәзер мин әйтәм, мин. Тыңлагыз. Иртән чыга, кичен югала, аның урынына иптәше кала. Я. Кояш. Ой. Дөрес. Мин әйтмәдем. Дөрес. Балалар, тагын берне әйтим әле. Монысы бик җиңел инде, хәзер беләчәксез. Ашлыклар үсте, башаклар пеште. Кояш пешерә, җиргә төшерә, халык ашыга, китә басуга. Урагын ура. Бу кайчак була. Җәй. Дөрес, әйттем бит инде, хәзер беләчәксез дип. Менә әйтегез әле, моны кем язган соң, Габдулла Тукай. Менә шулай, Габдулла Тукай язган. Мин дә әйтеп карыйммы? Я үскән, я әйтеп кара. Син туктасаң туктый, син барсаң бара. Ул нәрсә, уйлап кара. Ягез әле аланнарым. Уйлагыз. Әйе. Беләсезме?
Син туктасаң туктый, син барсаң бара. Күләгә. Дөрес. Миләүшә, әйдә теге уенны уйнап күрсәтик әле. Әйдә. Тапкыр Зәйнәп дигән уен бу. Сез бу якка басасыз, ә без бу якка басабыз. Әйдәгез әле, әйдәгез әле, басыгыз әле, җәмәгать, әйдә. Мин әле ахырына басам. Әйдә. Мин монда. Кая Камилә? Менә булды. Әйдәгез. Бастык, башладык. Зәйнәп, кая барасың? Матур икән чиләгең. Көтә мине урманда пешкән кура җиләге. Аласыңмы безне дә? Әйдә иптәш булырсыз, җиләк җимасагыз да черки куып торырсыз. Бүре күрсәтмешләрбез. Итеп бармак янарбыз, курыкмаса таяк бар, кабыргасын санарбыз. Аю күрсәтмешләрбез. Шыпырт кына ятарбыз, Аю киткәч нишләрбез? чабып өйгә кайтырбыз. Ой Алла, дәвәтисе, кайтырбыз дигәннән безгә дә бит өйгә кайтырга вакыт, әйдәгез. Ә без бит әле бөтенләй җиләктә җыярга өлгермәдек. Әйе шул. Кызым, Әйдәгез әле кәрҗиннәрне тутырыйк әле. Кәрҗиннәрне төбендә генә бит әле безнең җиләк. Әйдә. Безнең монда уйнаган юк иде Миләүшә. Моннан соң уйнарсыз, дусларыгызга да өйрәтерсез. Балалар, әйдәгез, җыегыз җиләк, ана яңгыр да килә, әйдәгез. Бик күп бит җиләк, бик күп. Үткәннәрне кабатлау. Повторение пройденного. Болын, Поляна. җиләк, Ягода. чәчәк, Цветок. җиләк җыялар. Собирают ягоды. Күбәләк, Бабочка. мәктәптә өйрәндек. Изучали в школе. Бу шигырьне кем язган? Кто написал эти стихи? Кәлтә елан. Ящерица. Ял итик. Отдохнем. Җир, Земля. җәй, Лето. кояш, Солнце. ай, Луна. Месяц. күләгә, Тень. уен, Игра. җиләкләр нинди? Ягоды какие? Эре, Крупные. баллы, Сладкие. тәмле, Вкусные.